Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Ул Ирактан, Эстониядан, аның Таллин шәһәреннән килгән милләттәшебез. Инде бик күпләрегезгә яхшы таныш Фәүзия апа Хаҗуллина. Фәүзия апа, хайырлы көннәр сезгә. Хәерле көн. Студияда күрүебезгә без бик шат. Менә беләсеңме, һәр вакыт яңалыкларны карап барабыз бит инде. Теге ил белән бу ил арасында ниндидер аңлашмаучанлыклар килеп чыкты дип әйтешкә, мин иң беренче сезне күз алдына китерәм. Фәүзия апайлар тагын кайталырлар микән дигән ниндидер сорау туа миндә. Менә ул үзеннән-үзе туа, сине күргәч кенә түгел, гомумән. Аллага шөкер, син Конгресска килеп кергәннән соң прямо кояш чыгып киткән шикелле булды. Казанда күрүебезгә бик шат. Ничек яшәп ятасыз сез? Рәхмәт, Гөлназ, мондый матур сүзләреңә. Аллага шөкер, бер көйгә генә яшәп ятабыз. Вазгыять үзгәреп тора, яхшыга түгел әлбәттә. Әмма ләкин туган җир сагындыра. Җир-су дигән әйбер бар бит инде ул. Еракта яшәсәк тә, кайда яшәсәк тә. Туган җир инде ул безнең кендек каны тамган җир, иң кадерле, иң газиз. Шуңа күрә шатланып, куанып, кайтып килдек. Аллага шөкер. Кайтканда авырлыклар булмадымы? Авырлыклар әлбәттә бар, чөнки бит виза кирәк, аны эшләтергә кирәк. Аннан соң Рәсәй ягыннан шикләр ябылды һәм әгәр дә инде менә Таллиннан утырып китсәң, автобус киләдер Санкт-Петербургка хәтле, хәзер килә бу Эстон автобусы дип әйтәм инде мин, Нарвага кадәр, аннан соң километр ярым, бер километр ярым чыгасы бар җәяү. Ансы инде авыр түгел. Чемоданнарны инде тормыш иптәшем күтәреп чыга. Теге яктан инде Санкт-Петербург автобусына утырырга кирәк. Анда бераз көтәргә туры килде. Әмма ләкин инде кайту дәрте белән ул авырлыкларны мин авырлыкка санамадым. Аллага шөкер, туган җир инде шулай бит. Әйе. Якын итеп, кадерле итеп каршы ала. Әле менә киткәч тә китәсез хәзер, киткәч тә шул хис белән яшисез бит әле. Көч бирә, канат бирә. Әлбәттә. Аннан соң инде шигырьләр язарга, күңелне күтәреп җибәрә. Гомумән әйткәндә, туган җирдә булып кайту, үзебезнең салкын чишмәләрдән сулар эчү, туганнар белән, дуслар белән очрашу көч бирә. Фәүзия апа, менә ничә ел яшисез хәзер Таллинда? Сентябрь айында була 45 ел. Алла, гомер уза шулай бит. Әйе, бер кеше гомере дип әйтсәк Бер тә кеше була. гомере дип әйтсәк тә була. Менә нишләптер шул чит илдә яшәүче милләттәшләребез арасында син күңелгә нык итеп кереп урнашкан шәхесләрнең өе. Менә шундый рәхәт аралашырга. Үзебезчә теге вата җимерә дә сөйләшмибез, татарча рәхәтләнеп, менә үз телебездә аралашабыз. Менә 45 ел яшәгәнсез, ләкин бер генә урыс сүзе дә кушылмый бит, башка чит тел сүзе кушылмый сөйләшкән вакытта. Ничек итеп шул туган телен саклап калырга була? Менә аның бер мотор рецептын әйтегез әле, башка кешеләргә дә үрнәк булырлык итеп. Аның рецепты нәрсәдә дип әйтәм? Безнең калептә яши татарның горурлыгы. Мин аны менә иң беренче рецепты шул дип әйтер идем. Аннан соң безнең әти-әниләр бер вакытта да менә чит телдә сөйләшә башласаң, әйтәләр иде, кызым, үзебезнең телне бозма. Бөтен балаларга менә без 4 бала гаиләдә бер үк телне бозып сөйләшмәгез. Русча сөйләшәсең кисәгел, русча гына сөйләш, аралаш. Инде туган телне бер вакытта да бозарга кирәкми. Ул минем өчен бер әти-әнимнән бер васыять булып калды һәм үзебезнең балаларыбызга да, аныкларыбызга да шуны өйрәттек. Менә малайыгыз, кызыгыз бар бит. Алар да бит чип-чиста татар телендә сөйләшәләр. Шунда Эстон җирендә туып үскән балалар. Мин хәтерлим әле, бер Татарстанга килгәч, ниндидер ул спорт белән шөгыльләнә бит улыгыз. Әйе. Татарстан президенты белән очрашкан вакытта ниндидер бер мотор гына вакыйгада килеп чыкканын. Эчпишмак. Лаешта анда бит инде улым минем җилкәнлек кимәләрдә бит йөзә әле. Һаман да дәвам итә инде. Үзе эшләсә дә хәзер бик ярата ул спорт төрен инде. Без үзебез дә менә иптәшем белән инде аның ярышларында күп булырга туры килде. Ул лаешка ярышка кайткан иде. Анда башта шул
кафеда инде буфетта анда аларга теләгән эш пишмак. Бер буфетта шитергән кыз сорый ди, тотар кызыянем күзеннән күреп торам ди. Вам треугольникмы дип сорый ди. Юк, миңа эш пишмак кирәк дип әйттем ди. Аннан соң шул ук вакытта Лаешта булган август айы ул укытучылар конференциясе. Шулай укытучылар белән уралашып киткән, алар бит инде татарча яхшы сөйләшәләр балалар, улым инде Ринат исемле, уралашып киткән дә укытучылар һәр вакыт алар сораулар бирергә яраталар, чөнки мин үзем дә укытучы, кызыксынганнар тормышы белән, каян килгән бу егет. Ул инде сөйләп биргән һәм укытучылар шаккатып бу баланың инде егетнең татарча сөйләшүенә шаккатканнар, Эстониядән килгән бит инде. Янәмәс дип әйтәләр инде безнең якта. Ул көнне президентыбыз Рөстәм Миңнеханов ул конференцияда булган. Һәм ул укытучылар конференциясендә һәм ул аны чынлап та шулай үрнәк итеп күрешеп, ерактан килгән егетебез саф татар телендә сөйләшә дип укытучылар каршында шулай мактаган дип әйтим инде. Борыны күтәрелеп кайткан иде. Горурлык бит инде ул, горурлык. Әлбәттә. Хәүсәп апа, сез дә ничә ел укыттыгыз? Теге Пушкин әкиятендәге кебек бер мәктәптә 33 ел эшләдем мин. Оннан инде теге вак-төяк балалар бакчасында укытучы булып эшләүләрем, оннан авылда 1 ел эшләп киттем институтны битергәннән соң 40 елга якын. Истун балаларын укыттыгыз инде сез? Юк. Мин рус лицейында эшләдем. Коднаш дип әйтер идем, истун балалары да бар иде. Күбрәк рус милләтеннән. Рус. Мин башлангыч сыйныфта эшләдем. Онан соң Таллинда тагын битердем. Университет читтән торып 3 ел укыдым. Һәм 1-6 классларда бүтән фәннәрне укыту мөмкинлеге алып, яңа диплом алып чыгып, бүтән фәннәрне укыттым. Менә ул чит илдә укыту өчен истун телен, башка математикамы, химиямы, биологиямы әйтмим. Истун телен белү мәҗбүриме? Әлбәттә. Әлбәттә, укытучыларга онда инде категориялар А, Б, С, оннан соң югары категориялар. Әлбәттә, ул категорияң булмаса, син мәктәптә укыта алмыйсың. Истун телен яхшы беләсезме? Мин шулай суырына эчәм дип әйтә алмыйм. Беләм, Аллага шөкер. Үзеңә кирәкне аңлыйсың. Үземә кирәкне аңлата алам, күршеләрем белән аңлаша алам, сөйләшә алам. Беләм, Аллага шөкер. Фәүзия апа, менә сез бит әле монсы мәктәптә укыту 40 ел, монсы инде һөнәр, профессия. Монсы акча китерә торган, яшәү өчен акча китерә торган хезмәт. Әле бит аның бушка милләткә хезмәт итә торган хезмәте дә бар, аңса җәмгыять эше бар. Менә бик күп еллар бит сез ул эшендә җилкәгезгә тартып алып барасыз. Радиода тапшырулар эшлисез. Ничә ел булды радиода тапшырулар эфирга чыга башлаганга? Быел октябрь айында 13 ел була. Менә. Бу бит айга бер тапкыр чыга торган. Әйе, шатнага бер тапкыр чыга торган, саф татар телендә ярты сәгатьлек тапшыру дуслык программасы дип атала. Бу Эстониянең дәүләт радиосында чыга инде. Радио 4 дәүләт радиосы бик популяр радио. Онда тыңлаучылары рейтинг буенча иң югары канал. Радио 4 каналы. 13 ел безгә вакыт бирәләр. Әйе, 13 ел безгә вакыт бирделәр. Бирделәр инде, алга таба да бирерләр дип. Әйе. Ничә менә материалларны бит радиода эшләгән кеше буларак, мин беләм, радио материаллар табып бетергә бит әңгәмәдәшләрдә гел булып тормый. Каян табып бетерәсең материаллар? Йөрим дә, көннәре килеп җиткәч, аннан уйлап йөрим, бик озак уйлап йөрим. Менә бүген нәрсә турында сөйләрем икән. Аннан соң вакыйгалар бит инде безнең, төрле вакыйгалар, татар тормышы, татар дөньясы бик бай бит. Мин инде менә үземнең ичке халәтемнән чыгып, күбесе шулай туа радио тапшыруларының темаларын алам. Яңалыклар дип, элек яңалыкларга күбрәк игътибар бирә идем. Аннан соң мин әйтәм, нәрсә бу яңалыкларны бөтен җирдә ишетеп була. Мин күбрәк инде үзем шигырьләр язгач, аннан соң булай да язам бит инде мин. Шулай икенчерәк төрле форматта алып бара башладым.
Анан соң язучыларның юбилейлары була бит инде эми әле маңа кадар бит кунакларда менә сез дә килдегез. Еш килдек, Менә кем килсә дә нинди генә Татарстаннан артистлар мул, анда сәнгать эшлеклеләре, бездә бит кунаклар бик күп булды инде, Аллага шөкер. Алар белән бик күп минем әңгәмәләр менә архивта сакланалар, бөтен тапшырулар архивта саклана. Шуларны да Шуңа күрә кулланасыз. аларны инде кулларынан җитәкләп, шатланып алып киләсең һәм нәрсәсе миңа бик куанычлы. Мин 2 тавыш режиссеры белән эшләдем дим әйтәм инде менә хәзер Эстон милләтеннән Ингрид Янс ханым. Алар һәр вакыт шундый яхшы күңел белән каршы алалар һәм әңгәмәләрне үткәрү бит инде ул бик җиңел эшләрдән Әлбәттә. түгел. Шуңа күрә мин анда шатланып, куанып, үземнең 7нче этажымдагы студияма кереп утырам да, кунаклар килсә тагын зур шатлык бит. Әлбәттә. Әлбәттә. Шуңа күрә Күпме хезмәт салынган менә ул тапшыруларга да. Мәктәпкә и- белем бирү белән бер рәттән. Аннан соң бит инде безнең анда оешмабыз бар, Идел оешмасы. Менә бүгенге көндә җыеласызмы, аралашасызмы, чаралар уздырасызмы? Бүгенге көндә җитәкчегез кем сезнең? Аллага шөкер, безнең җитәкчебез бүгенге көндә Илзия ханым Әхмәт, ул безнең шундый белемле ханым. Һәм әлбәттә җәмгыять эшен алып бару җиңел эшләрдән түгел, әмма без инде аңа менә Аллаһ Тәгаләгә ялварган кебек ялварып дип әйтим инде, чөнки аның да эше бик күп, студентлар белән эшли. Ул менә бөтен эшләрне алып бара, еш-тыра, аннан бергә инде бергә алып барабыз. Менә Мин ул- аңа булышам, без бөтенебез дә булышабыз. Ул оешмага нигез салучыларның берсе аның ире иде, ялгышмасам. Ире һәм без икәү идек. Аның ире тормыш иптәше Даян Әхмәт, ул эстоннар арасында аеруча билгеле шәхес, чөнки Оклахома дигән спектакльдә беренче тапкыр уйнап ул зур популярлык алды эстоннар арасында, эстон милләте арасында һәм үзенең салон театрын ачкан иде. Һәм бик яхшы артист, актер, милләтпәрвәр кешебез иде. Әмма ләкин менә шулай туры килде, 2006 елда ул һәлак булды. Тартуга спектакль куярга барганда машина, юл Һәлакәтенә очрады. юл һәлакәтенә очрадылар алар. Ул безнең өчен зур кайгы булды. Һәм менә минем беренче тапшыру эшләдем мин аның турында, тормышы турында. Әмма Ул ләкин чыгыш белән тормыш- кайсы яктан иде? Ул Эстониядә туып үскән, әтисе Башкортстан ягыннан Рәшит абый, Мәрьям апа, аның әнисе, ул шул эстон яхшы нәселдән, бай татарлар нәселеннән, менә Финляндиядә безнең кардәшләребез яши бит әнә шулар кавымыннан. Мәрьям апаның улы. Фәүзия апа, менә сез бит инде җырларда җырланган Сарман төбәгеннән 45 ел Эстониядә гомер итәсез. Туган як тартамы? Әлбәттә. Күченеп кайтырга дигән теләк юкмы? Андый теләкләрне инде яшь вакытта бәлки тормышка да ашырасы калгандыр дим мин. Чөнки җир су дигән әйбер бар, ылгайган саен кеше һаман туган җиргә тартыла. Әмма ләкин бит кайтып китеп 2 чемодан белән генә кайта алмыйсың. Безнең балалар, оныклар бар. Кызыбыз Грециядә яши, Крит утравында. Барсында уйларга кирәк бит. 2 бала бар анда. Ел сайын без анда 3-4 ай булып кайтабыз. Улыбызның кызы бар. Алар Эстонияда. Менә хәзер бу шикләр ябылу, аннан соң вазгыятның төрле үзгәрешләре бу кайтуга инде безгә кертә ясый дип әйтәм. Әле хәзер кайтып, күрешеп торганда Аллага шөкер дип әйтәм мин. Әйе. Менә Сабантуй булачакмы сездә быел? Сабантуй булачак. Сабантуйны узган ел бик матур итеп уздырдык. Морду шәһәрен беләсез, Таллиннан ярак түгел, килгәнегез бар, күргәнегез бар. Без инде Морду шәһәрендә ел сайын Сабантуй уздырабыз.
бергәләшеп, аннан соң узган елгы Сабантуй бик күңелле булды. Менә инде Татарстаннан чакыра алмыйбыз. Безнең Кохлоярвәдә барыгыз да белә инде Гөлзәлинә ханым Жохтунова. Онда зур ансамбль оештырырга булышып, матур милли киемнәр тиктереп, шундый матур Сабантуй үткәрерлек хореографик, менә ул бит биюләр белән барса, җырлар белән барса, бик күңел инде Сабантуй ансыз булмый. Искиткеч булды узган елгы Сабантуй. Менә ул кызларның киемнәре, биюләре тагын бер шундый бер бизәк булып торалар. Матур уза, Аллага шөкер. Үзебез дә җырлыйбыз да, биебез дә. Үзебез дә булдырабыз. Үзебез дә булдырабыз. Фәүзия апа, исән-сау кайтып җитегез. Безнең алдагы милләттәшләребезгә күп итеп сәлам әйтегез. Без дә сагынабыз, күрешүләр насыйп булсын, Алла бирсә. Дөнья булай бармас. Аллаһ Тәгалә безгә очрашуларга бер сәбәп табыр әле, Алла боерса. Исән-сау кайтып җитегез. Без сезне кабат Казанда көтеп калабыз. Рәхмәт бик зур. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Бүген безнең студиябызда кунакта Эстониянең Таллин шәһәреннән кунакка кайткан милләттәшебез Фәүзия апа Хаҗуллина булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи сезнең белән сау булашам.